Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бу дөньяда безгә нигез өчен, я булмаса бу дөньяның асылын аңлар өчен бик күп билгеләр бар. Әйтергә кирәк, кемдер бу дөньяга килгән, мәсәлән, мал җыяр өчен, кемдер килгән бәхет эзләр өчен, кемдер килгән үзендә казыныр өчен, кемдер килгән хаклык табар өчен. Бу дөньяның һәрбер кеше өчен дә үзенең бер нигезе бар. Шулай да бу дөнья белән бер рәттән ахирәт дөньясы барын да без онытмыйбыз. Һәрбер кеше дә әкрен-әкрен генә теге дөнья барлыгына ышана башлый. Һәм аның яше барган саен бу хис көчәя генә. Әйтергә кирәк, безнең шушы дөньяга ышанычыбыз бик зур. Ләкин бу дөньядан китәчәгебез көн кебек ачык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Ахирәт дөньясының да, кыямәт көненнән соң ахирәт шушы бу дөньябызның да һәрберсенең дә бар үзенең нигезе, бар үзенең асылы, ди. Ягъни кадерле әйбере бу дөньяда, ди. Мәсәлән, ди, дөньяның кадерлесе, ди, бу дөньяда, ул байлык, ди. Ахирәтнең кадерлесе, ди, ул тәкъвалык, ди. Ни гаҗәп, бик кызык сүзләр. Бу бик хикмәтле хәдис бу. Бу дөньяның асылы, нигезе ул байлык. Бай кешеләрне яраталар, ихтирам итәләр, алар турында гәзиттә язалар, аның сүзләрен цитаталар белән башкалар арасында тараталар, гәрчә ниндидер мәгънәсезлек әйтсә дә. Хәзер инде уңыш билгесе булып байлык тора. Акыллылык түгел, гыйлемлелек түгел. Бу һәрдаим, һәр гасырда да шулай булган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, дога кылганда, ди, сорагыз нык иман, ди. Акыллы кеше иманнан соң сорар сәламәтлек, ди, аннан соң гына сорар байлык, ди. Менә кайвакытта тыңлап утырам кешеләрне. Балалары турында әйтәләр, Әй, исән генә булсыннар. Сәламәт кенә булсыннар, бай гына булсыннар. Хәзер кешегә ике әйбер кирәк, өченчесе кирәкми. Иман, тәүфикъ. Ә бу ике әйбер начар кеше кулына эләксә, сәламәтлек һәм байлык, нәрсә була? Гитлер була. Сәламәт, бай. Явыз кеше шушы ике көч белән әллә нәрсәләр эшли ала, әгәр тәүфигы иманы булмаса. Шуның өчен дә бу дөньяның асылы, нигезе байлык, ләкин шул ук вакытта ул безнең өчен тәкъвалыгыбызны ахирәтебездә изге гамәлләргә алып баручы бер нигез, ысул, чара, ләкин ул берничек тә ахирәттә безне коткара торган әйбер түгел. Шуңа да пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, ахирәтнең байлыгы тәкъвалык, ди. Чыннан да бит күпме генә маллар эшләсәң дә, үзең белән алып китәсең кәфенлек. Ансыз җирдә череп кала, җир астыннан чыгасың шәрә килеш. Хәтта шушы җир йөзендә эшләгән байлыкларны, алтыннарны багана итеп коеп куярлар кыямәт көнендә, ди. Син аны күрерсең дә, менә мин шушыны теләдем, шушыны җыйдым, ә хәзер миңа боларның файдасы юк. Син аны барып кочакламыйсың да, рәхмәт тә әйтмисең, кесәңә дә тыгырга уйламыйсың. Чөнки ахирәтнең байлыгы тәкъвалык булып чыга. Ә тәкъвалык нәрсә ул? Тәкъвалык ул Алладан курку. Аллаһның биргәне белән, Коръәне белән яшәү, әзгә риза булу һәм Кыямәт көненә әзерләнү. Дүрт өлештән тора тәкъвалык. Инша Аллаһ, Аллаһы Тәгалә безгә шушы ике әйберне тәкъвалык белән, дөньябызның шушы малын да дөрес урыннарга куерга ярдәм итәр. Безгә бары тик аңларга, фикерләргә һәм асыл кыйммәтләребезнең кайсысын өстенрәк куерга икәнен генә хәл итәргә кирәк. Чөнки әгәр дә син гыйлемле булсаң, тәкъва булсаң, гыйлемлегең, тәкъвалыгың сине саклар. Малың гына булып, тәкъвалыгың булмаса, син малны сакларсың, ә ул сине сакламас. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.